бәлешне ясый башлыйбыз. Кулларыбыз юган, чиста. Һәм менә тотынабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Камырына ике төрле эшләп була. Монда камырына су май белән, су белән бер йомырка белән эшләп була. Икенчесе ак май салып, сыек май ике кашык салып, бер йомырка салмасаң да була, ак май салсаң. Һәм инде кайнар су, кайнар су һәм әйе, һәм инде он. Ике төрле итеп эшләп дә бик тәмле була. Безнең бүген ак май салынган. Менә мин бәлешне ясаганда менә шул уртасына тишек тишәмен. Нәрсә өчен дисәгез, менә болай тишек тишсәң, бәлеш тизрәк пешә. 2 сәгать ярым пешә торган бәлеш сәгать ярымда пешеп чыга. Менә курыкмыйча менә шулай зур гына Менә бу бик әйбәт инде, мае да акмый, бер нәрсәсе дә акмый. Менә шушы эчен салуга ябышып куя ул һәм бер нәрсә булмый. Бәлеш шул инде өстән төшсә генә ул ташый. Ә төбендә ул нәхәр ябышты ул сразу. Тишелсә генә куркыныч, тишелә берни дә юк. Менә хәзер менә бу эчләрен куябыз инде. Канатларын, аякларын барысын да менә тутырабыз әйбәтләп. Казның менә шул шәйләрен куйганнан соң, каз бәлеше нинди булса да, каз бәлеше кебек кенә булып кала. Аннан соң менә безнең якта каклаган казлар бит, каклаган каз бит эшлибез. Каклаган казның бит түш сөяге була, кала ул сөякне ташлыйбыз. Безнең якта аны ташламыйлар. Менә казны ашады, калды сөяге, сөяген алып куясың да морозильникка. Бәлеш пешергәндә, менә любой ит белән пешерәсең бит бәлешне. Каз ите булмаса да, сыер ите, сарык ите, любой ит белән пешергәндә, шушы менә теге чанасы дибез инде. Менә шул сөяген каплап куясыз да инде, и яңадан менә итләр белән, бәрәңгеләр белән каплап, бәлеш итеп эшлисез. Һәм ул гел чиста ит бәлеше пешергән кебек була. Каз бәлеше пешергән кебек, шул кадәр тәмле була ул. Бүтәкәләрне кискәләргә кирәк. Вак итеп.